менә Марджани бит әйткән. Татар теле менә элек патша заманаларда ул бит саклап калынган, менә мәдрәсәләр булган, мәчетләр булган. Менә шуның аркасында күпсе татарча, татар теле сакланган. Вот. Нәрсә без күрәбез бүгенге көндә? Әйдәгез әле дөреслекне әйтәйек. Менә бүген 50% татарча сөйләшми. 50% сөйләшкәне укымай, язмай татарча. Кем безнең дошман? Иң зур дошман безнең ассимиляция. Менә катышкан никяхларда 95%-та татар ирме, татар хатынма, татарлык, мусульманство бетә. Нәрсә ул? Татар среда кирәк, аллагыйлар кирәк, караоке кирәк, дуслаштырырга кирәк, менә шундый эш алып барырга кирәк яшьләр арасында. Менә шул бик зур. Менә бу форумнар узгарабыз да, менә ул аның дәрәҗәсе бик үсә нигә? Безнең бит хәзер илдә азрак шитенне, азрак авыррак хәлләр, әйтәрбез шулай да, мәшәкатьлерәк вакытлар безнең. Менә шул мәшәкать вакытында, менә шулай җыелып бөтен Россия, монда җыелып, шулай иттереп дугалар укып, безнең рәисне тыңлап, и без хәзер бер кәеф белән монда киләбез, рухланып, дулкынланып, иман җыеп, рух шундый дәрт белән без барыбыз да Россиягә, аннан соң татарлар таралабыз.